Сәлем дуслар, bu атнада 10 иңшәп клиплар арасында кайнар көрәш булды. Бу бәйгенең нәтиҗәләрен мин Айрат Ильясов сезгә җиткерәчәкмен. Топ клип тапшыруы һәм без башлыйбыз. Кызганычка каршы, без киләсе клип белән сау булашырга мәҗбүр. Ни өчен дисезме? Чөнки безнең резидентларыбызга сезнең тавышлар җитмәде. Кем гаепле? Минемчә, сез гаепле. Дуслар, яраткан клибыгыз өчен тавышларыгызны кызганмагыз. Аларга сезнең ярдәмегез бик тә кирәк. Йөрдем дә мин бәшбәрне яратып, югалак күрмәсен дип, туйлар иттем шаулатып, Былай булса, Ходай бирсә, югалмабыз каяда. Минем өчен үлеп тора, рәхмәт яусын бабайга. Былай булса, Ходай бирсә, югалмабыз каяда. Минем өчен үлеп тора, рәхмәт яусын бабайга. Иңшәп клиплар бары тик безнең хит-парадта. Клипларның саны артканнан арта бара. Яңа резидентны каршы алыгыз. Диләрә Мироваева. 1320 номерына топ клип %34 саны белән SMS хәбәрне юлларга онытмыйбыз. Һәрбер кыз бала балачактан ук матур, төз гәүдәле, кыю, ярата белә торган батыр егет турында хыяллана. Көннәрдән бер көнне егет көчле кулларына алыр да, тормыш юллары буйлап бөек бәхеткә таба юл тотар. Бүген ул кыз бала бигрәк тә гүзәл, бигрәк сөйкемле. Тормыш юлын үтү җиңел, парлашып атлаганда. Мәхәббәтнең гомере узын бергәләп саклаганда. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен. Язмышның шешеләре хисләрне сүндермәсен. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен. Язмышның шешеләре хисләрне сүндермәсен. Туганнарның, дусларның сез кадерләрен белегез. Әти-әнигә урынны һәр чак түрдән бирегез. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен. Язмышның шешеләре хисләрне сүндермәсен. Баракыштай гомер юлын яратышып үтегез. Язларыгыз кебек матур булсын гомер көзегез. Булсын гомер көзегез. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен. Язмышның шешеләре хисләрне сүндермәсен. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен.
Людмила Аланлы яңа җыр өстендә эшли. Әмма гади җыр түгел. Белүегезчә, тиздән әниләр бәйрәме. Шул бәйрәм хаклы Людмила яңа җырын әнисенә багышлаган. Җырчының яңа клибын көтеп калабыз һәм 1320 номерны 132 саны белән күп иттереп SMS-лар юллыйбыз. Илназ Гарипов Перископ программасын үзләштерә башлаган. Үзенең трансляцияларын кайдан гына эшләми. Сәхнәдә дә, сәхнә артында да, машина астында да, өстендә дә, машинада китеп барганда да дуслар Илназдан бер үк үрнәк ала күрмәгез. Руль артында Перископтан аралашып түгел, әй шабабыз җырын тыңлап йөрергә кирәк. Аннары 1320 номерына топ клип 131 кодын язып, SMS хәбәр генә җибәрергә. Bir minutqa туктаптын олалы. Düşüp қалда тұрмыш арбасынан. Яқты хатирәләр барлар вакыт. Мәшәкатьле көннәр арасынан. Bir minutqa барын unut әле.
Искә төшер без мәңгегә түгел. Ниләр дип җавап бирер икән? Фанилектә исәрләнгән күңел. Әй шабабыз, вакыт җитмимеш. Тормыш дигән вакыт уянда. Бер минутта вакыт таба алмыйбыз шул үзе бер минутлык дөньяда. Бер минутка сабыр итеп кара. Тормыш ымсындырып торган мәлдә акланулар гына берни тормас. Китеп барсак рухи ярылы хәлдә, бер минутка туктап тын ал әле. Düşüp kaldı tırmış arbasından. Yaktı hatireler barlar vakit. Meşakkatli günler arasından. Hey şababız, vakit jitmiymiş. Tırmış digen vakit uyada. Таба алмыйбыз шул үзе бер минутлык дөньяда. Bir minutlık dünyada. Gülnaz һәм Илсур Шәрипҗановларга сагынырга, саргайырга вакыт гомумән юк. Алар башлары белән эшкә чумганнар. Бер туктаусыз концерттан концертка йөриләр. Тиздән түгәлрәге 28 ноябрьдә Удмуртия Республикасында Филүс Кахиров белән бергә концерт куячаклар. Сагынасыңмы, саргаясыңмы клибы өчен тавышларыгызны бирегез. Anlamışamı Eydiligen yalığış sizler Bildirmesen de Sizdirmesen de Yaşıra olmayı senin kızlar Sağınasın mı, sargayasın mı Tünlerin düştü küresin mi Mini birinci gafı denip Girdip kütesin mi Sağınasın mı, sargayasın mı Tünlerin düştü küresin mi Mini birinci gafı denip Girdip kütesin mi Öpkelesen de anlasan iyiydi Gururlukның da biti бар şigi Berge vakitni bit dilesen de
Кайтарып булмый шул бит кире. Сагынасыңмы, саргаясыңмы, төннәрем төштә күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп, кил дип көтәсеңме? Сагынасыңмы, саргаясыңмы, төннәрем төштә Абонент временно недоступен. Мине беренче гафу үтенеп, кил дип көтәсеңме? Ачулансам да, гаепләсәм дә, йөрәгемдә йөртәм сине. Бик сагынсаң да, сагынмасаң да, өзелеп яратасың мине. Сагынасыңмы, саргаясыңмы, төннәрем төштә күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп, кил дип көтәсеңме? Сагынасыңмы, саргаясыңмы, төннәрем төштә күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп, кил дип көтәсеңме? Сагынасыңмы, Саргаясыңмы, төннәрем төштә күрәсеңме? мине беренче гафу үтенеп, кил дип көтәсеңме? Сагынасыңмы, сагынасыңмы, саргаясыңмы, төннәрем төштә күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп, кил дип көтәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп, кил дип көтәсеңме? Кил дип көтәсеңме? Кил дип көтәсеңме? Хит парадыбызның атмосферасы кызганнан кыза бара. Біраз сулы шалырга керек. Реклама. Үткән атнаның резиденты Рузил Гилфанов әллә үзенең кыяфәте белән, әллә үзенең иҗат җимеше белән безнең тамашачыларда кызыксыну уятты. Айрыша кызлар арасында бары тик сезнең өчен яшь башкаручы турында кыскача мәгълүмат. Рузил Тукай районы Иске Абдул авыл егете. Казанның театр училищесын тамамлаган, әлеге вакытта Хания Фәрхинең бәйрәм ансамбльдә җырчы һәм алып баручы булып эшли. Ә хәзер иң төп мәгълүмат. Рузил өйләнмәгән. Кызлар, Рузилнең игътибарын җәлеп итәсегез килсә, 1320 номерына топ клип 133 санын язып җибәрегез. Кит инде моннан. Әйдә, этеп кенә кабызык инде, әнә яңгыр килә бит. Я кабылмыйм була, этеп кабызырга кирәк моны. Ямсызыны матур күрсәтә, ягышлардан кисәтә, күңелләрне гел яшитеп, гомерләрне яшәтә. Ул мәхәббәт, ул сөю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Ул мәхәббәт, ул сөю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю.
Aşık bulu özü yaman Dünya kızsız kaldıra Kişi yürümez uğrınığa Bakır yollar saldıra Ol mehabbet ol suyu Min bek bakıtlı diyor Gözge görünmez hislerle Yalgınlarından göğü Ol mehabbet ol suyu Min bek bakıtlı diyor Gözge görünmez hislerle Yalgınlarından göğü Көңілге кірген bu hisler Ғұмыр бойына жете Сүйіп білгенні Бәқітлі қорлық күте Ол мәхәббәт ол сүйі Мен бек бәқітлі дейю Көзге көрінмес хислердің Ялқынарынан көю Ол мәхәббәт ол сүйі Мен бек бәқітлі дейю Көзге көрінмес хислердің Ялқынарынан көю Көзге көрінмес хислердің Ялқынарынан көю Ялқынарынан көю Фазлыевлар гаиләсе яңа җыр өстендә эшлиләр. Бу җырыбыз хит булырга ошаган. Шулай ук үзем генә җырлар әзерлим, бик мәгънәле сүзле, андый темага әлегә җырлар юктыр дип уртаклашты гаилә башлыгы Азат. Алсу белән Азат гел эшли генә дип уйламагыз. Ял итеп тә өлгергәннәр алар. Күптән түгел дусларының туган көннәрендә булганнар. 1 елдан артык бәйрәмнәрдә утырган юк иде, рәхәтләндек диде җырчы пар. Җырлы маңлы гаилә өчен 1320 номерына топ клип 124 кодын язып, SMS хәбәр юлларга онытмагыз. Қарашың әсер етеді сөзіңнен іреп кетем Иркен азылы қуяныңда сөйім қағы сүтем Алый тәридім Гүлін тәридім Тұрмыш жолынан өзіңіне жетеклеп тәридім Алый тәридім Gülün təriydim Tanımış yolundan özüne Şiteklep təriydim Kıyaşılısı kirektir Tüteldeki gölgede Salkınları da жылытушым Көш bir шешіледі Алый тәридім Gülün təriydim Tanımış yolundan özüne Şiteklep təriydim Alый təriydim Gülün təriydim Tanımış yolundan özüne Şiteklep təriydim Бәхет сулышын үресін Ашықмый табып жайын Сені тәуге қуат көргендей Ғашық болам күн сайын Алый тәридім Gülün təriydim Тұрмыш yolundan
çiçeklep öter idim. Alın al iter idim. Gülün gel iter idim. Tarmış yollarından özengine çiçeklep öter idim. Alın al iter idim. Gelen gel iter idim. Sarmış yollarından özengine çiçeklep öter idim. Alın al iter idim. Gelen gel iter idim. Sarmış yollarından özengine çiçeklep öter idim. Sarmış yollarından özengine çiçeklep öter idim. Çiçeklep öter idim. Tahir Asılgərey bir туктаусыз юлда. Әле күптән түгел Уфага барганда 5 сәгатьлек бөкегә эләккән. Шуңа карамастан, вакытында Башкортстанның баш каласына барып җитеп, матур иттереп концерт куйган җырчы. Күбәләк җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына 126 кодын язып, SMS хәбәрегезне юллагыз. Железлары тугарак, шажайгы кубалак, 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 кубалак. Сүйгүлары кирәк, бул шәкелләр бүләк. Кубалак, кубалак, кубалак. Күбәләкләр гомере кыска диләр, озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлгән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска диләр, озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлгән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Алырсыңмы янымда, назланып кочагымда. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Синең җәйләрең үтәр, назлы гомерең бетәр. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска диләр, озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлгән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска диләр, озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлгән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Железлары
Jegi kubelek Kubelek, kubelek, kubelek Suyugulları kirek Bu şirkindedir bulek Kubelek, kubelek, kubelek Kubelekler ömrü kıska değiller Uzak yaşayanları iksirer Gülden gülge siyinip unut yaşayıp Kubelek, kubelek, kubelek Kubelekler ömrü kıska değiller Uzak yaşayanları iksirer Gülden gülge siyinip unut yaşayıp Kubelek, kubelek, kubelek Gülden gülge siyinip unut yaşayıp Kubelek, kubelek, kubelek Kubelek, kubelek, kubelek Фәридә Алсу төркеме кайнап яши. Фәридә ханыма үткән туган көнне сари көмеш бизәнү әйберләре һәм көррән бүләк иткәннәр. Алсу әниләр көненә бүләкләр көтә. Сәбәпсез түгел. Якыннарым мин күрмәгәндә серләшеп сөйләшәләр, нәрсәдер әзерлиләр, берни дә әйтмиләр. Интрига саклыйлар диде җырчы. Siz de bizning go'zal җырчыларыбызга бүләк ясыйсыгыз килсә, 1320 номерына 128 саны белән күп итеп SMS-лар юлларга онытмагыз. Җиңүчеләр эшлеген ачып җибәрүче клипны каршы алабыз.
Калган җырчыларыбыз нинди урыннар яулаганын кечкенә генә рекламадан соң белербез. Безнең белән булыгыз. Берничә тавыш җитмичә икенче урынны яулаган клипка сүзне бирик. Сайрый бұл, неге үзідірі екен? Ойлар сағышқа әйләніп, өзіні сездірі екен. Сайра, сайра, бұл, қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра, сайра, бұл, қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Қайтқан бұл қыш өзінің таларына, сені келгенде үйіріплер шығармын ауларына. Сайра, сайра, бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра, сайра, бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Минем кебек бигереклер моңысың, үзеклеремне үзәсең, яратуын шынымысың. Сайра, сайра, бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра, сайра, бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Төзіп, сайра, сайра, бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра, сайра, бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра, сайра, бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп, болар ма екен төзіп. Әсхат Дүбіршатыр җырчы һәм фитнес тренер булуы барыгызга да билгеле. Шул ук вакытта ул хатынына тугры булучы ирдә. Миндә күпзенчә хатын-кызлар шөгыльләнә, аларның төрлесе төрле максат белән килә. Кемдер фигурасын төзәтергә, кайберәүләргә аралашу җитми, кайберәүләр ирләр артыннан куыша. Миңа күзләр кыса башласалар, шул ук минутта тормыш иптәшемне һәм балаларымны мактый башлыйм. Бу метод бик яхшы эшли дип уртаклашты безгә Әсхат. Менә шулай дуслар, Әсхаттан кызларны кире кагу буенча мастер-класс алыгыз һәм мәхәббәт бомба клипы өчен тавышларыгызны кызганмагыз. Абсолют җиңүче клип, котлыйбыз һәм алкышлыйбыз.
işte urun topmayım üzüngni görmesem. Günleşem eller neler uylayım üzüngni görmesem. Dünyada sensiz yaşay olmayım üzüngni görmesem. Seni siyem, sizesin irkem. Gözlerin seyli, aşıksın iken. Utlarda yanma, uylanıp durma. Kırsın kışakka, mehabet bomba. Çiki çiki wawa, wawa çiki çiki. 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 Mehabet benim yanda yarsı üzüngni görgende. Gözlerin nurlar şaşı balkı üzüngni görgende. Şotlıklar basa yüreğin türün üzüngni görgende. Baxıtlı itip duyamın bugün üzüngni görgende. Seni siyem, sizesin irkem. Gözlerin seyli, aşıksın iken. Utlarda yanma, uylanıp durma. Kırsın kışakka, mehabet bomba. Seni siyem, sizesin irkem. Gözlerin seyli, aşıksın iken. Utlarda yanma, uylanıp durma. Kırsın kışakka, mehabet bomba. Çiki çiki wawa, wawa çiki çiki. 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 Sizning tovushlar беру yordamida tuzilgan hit parad oxirina yaqinlashdi. Kelasi otlarning natijalari bari tek sizdan turadi. Tovush beruvdan, shitdan qolmag'iz. Yaratgan klibingizning turmushi sizning qo'lda. Siz shulay bizning VKontakte ofitsial turkumimizda tovush bera olasiz. Sog'lashuv oldindan fursatdan foydalanib, eng yaqin kishilarimizni, anilarimizni kelajak bayram bilan tabriklasim keladi. Sizga qurishda esenlik, baxt, shodliklar tilayman. Biz sizga ming rahmatlimiz. Shusha minutda men Oyrat Ilyasov sizning bilan sog'lasham. Kelasi uchrashuvlarga qadar. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.